Qayda qıymaq, şunda qunaq ti totar xalıq məfəli. Cəbəbə, əliyə qıymaklarımız pişməgən qunağımız indi qıtə. Selam dostlar, TMTV telekanalında təmli kreş tapşırığı başlayırız. Həmini qunağımızı qarşı alırız. Estradımızın popüler yarışçısı Gülnaz Şərifcanova. Bizim kuşağım şəkilməli. Gələr. Ғәдәттә Şəpsi bir özün günə. Ғәдәттә әйе, шуңа күрә теге популяр җырчы дигәч, кеше аңламаска мөмкин. Кемсең бу? Әлбәттә, Илсур Шәрифҗанов белән бергәлектә без матур гаилә дуэты. Менә. Менә үзе таныштырды үзе белән. Уже seni bilmirlər indi. Git indi, alay yeməyi. Юк, танымыйлар. Булат, чыннан да танымыйлар. Хейт yazarlar mı әле һаман? Нәрсә язалар? Хейт Instagram'a yazarlar mı? Нәрсә дип? Siz jırlısınmını, zirşiminisiz deyip. Юк, алай. Минем Instagram шилтәрдәге подписчиклар беләләр безнең белән таныш әлбәттә. Менә телевизор караучылар бәлки белмәскә мөмкин. Bilirler. Simit Ali bizim kollega da TMTV telekanalında. Топ клип тапшыру алып барабыз. Менә. Шулай ук Илсур Шәрифҗанов белән бергә. Нишләп бүген бергә килмәдегез сез? Каясың бу? Не, кушмадылар икәү килергә шул. Шулаймыни? Шулай шул. Шулай. Ярат, Гүлназ. Ау. Бик матур ятып кайткансыз дип күрдек Instagram'da. Хәзер бит инде ял итеп эшләп, чистый тагын ял итәргә кирәк инде моннан соң. Бау икән. Аллага шөкер. Бау икән, ярат. Теге барыбер кар керәгән кеше белән яткан кешенең загары дип әйтергә кирәк аерга инде. Ярат. Гүлназ, безнең тапшырыбызның шарты бераз гына үзгәрде хәзер. Леккәге заманнардан дип әйтик инде без. Biz хәзер фотография күрсәтәдек. Шу фотография буенча нәрсәдер әзерләргә кирәк иде сиңа, әйме? Һәм без соңгы тапшыруны беләсезме, кайчан төшергәнбез? Менә пандемияны игълан иткәч, менә бөтен кеше булды, ябылды дигәч, без сезнең белән соңгы тапшыруны төшергән идек. Бу 2 ел узган инде. Ого, 2 ел булып чыга. Ай, бары пандемияга хатırlar. Ярат. Хәзер ингредиентларны гына җыеп салабыз да. Ягъни шул әзерләнергә тиешле ризыка нәрсәләр кирәк. Без аларны куябыз менә монда. Син шуларга карыйсың да үзеңнең бай тәҗрибәңә таянып, фаразлап, интуицияны эшкә җигеп, Булат мөгаен шул әйбердер бу дип, шуны пешерәсең, әзерлисең, кыздырасың, белмим, бәлкем духовкага тыгасың. Димәк, үзебезнең ахырдан теге фотографияны миңа җибәрәләр дә телефонга. Мин аны сиңа күрсәтәм бары. Мин үзем дә белмим икән икән. Һәм чагыштырабыз. Әгәр дә син пешергән ризык ашнакы белән бер булса, димәк, сиңа тапшырыбызның генераль спонсоры булган, беләсең, Кукмара металл заводыннан, әлегә Кукмара табасы. Һәм мондай съемный ручка белән неме? Икәү бар, шешесе кирәк. Менә. Синеке булачак. Юк икән. Рецепт җибәрүчегә озатабыз аны. Шунысы кызык. Минем ясалган әйтик рецепт буенча ризык яхшырак булса теге фотога караганда. Яхшырак нинди мәгънәдә? Матуррак, тәмлерәк. Юк, тәмле булсын инде ул. Не тәмле булырга тиеш инде әлбәттә. Син бит фотографиядагы картинканы син бит белмисең, тәмлеме, юкмы? Мин тышкы яфетне карыйм беренче. Синеке тагы да матуррак килеп чыкса. Дизайны матур булса, димәк, тәмле була. Әйдә. Син дизайнерга укымагансыңдыр дип уйлыйм инде. Юк. Тәмле крашыбызны башлыйбыз, әзер булсаң, киттек. Я Гүлназ, менә бөтен нәрсә шул. Иң мөһиме, миңа шундый задача, максат куйдылар. Менә шушы бер порция гына ясарга дип. Шуңа юк инде аса тагын бер зур тәлинкә бар. Күрдем ингредиентларыгызны. Беренчедән монда сметан, черри, помидор черри, суган. Һәм иң беренче чиратта авокадо бар монда. Авокадоның татарчасы ничек була? Авокадо. Бу җимеш микән бу? Фрукт. Ул ашыйтырган нәрсә. Аңлыйм инде мин аны ашыйтырган нәрсә икән. Ашыйтырган нәрсә. Һәм шушы 2 ингредиентны мин күргәч, әлбәттә бу салат ясап була монардан. Әле мин лаймны да әйтерим, лайм белән бит теге салатның өстенә байтырып. Ул матур итеп бизәп куярга була. Мәсәлән, лайм һәм яшелчә. Монда безнең яшелчәләребез бар. Менә кукурузаны күргәч инде, кукурузаны да менә грилдә кыздырган кебек, без аны 2 яктан да матур итеп ак майда кыздырып куячакбыз. Гүлназ, бүген сиңа бик авыр бирем булды бу шунда. Белмим, мин моны беләсе икән, белмим, аңламыйм да. Мин башыма да килми нәрсә икән. Нәрсә булырга? Иң мөһиме, син бит тәмле итеп ашап дидең. Әйе, тәмле бер нәрсә ясап башладылар без тавыктан. Кыздырабыз без аны. Хәзер әйдә, безнең сметана бар икән, бит. Әйдә сметана. Кирәк буламы сиңа монда? Кирәк булачак, соңрак. Сметаны соуста кыздырыйк безнең
Tavukni. Әйдә шулай булсын. Син карале, хәзер бераздан син кисә торасың, әйме? Давай. Мин үзебезнең спонсорыбыз турында да сүзләремне әйтим әле. Тапшырыбызның генераль спонсоры Кукмара Металл Завод Саба заводы акционерлык җәмгыяте. Кукмара сәүдә маркасы инде белгәнегезчә ул вакыт белән сыналган савыт саба. Һәм һәрбер хуҗабикә дә белә иң аш бүлмәсендә иң шәп савыт саба ул Кукмара савыт сабасы. Таба буламы, кастрюль буламы, казан буламы җәмәгать. Siz аларны интернет кибет аша алырга мөмкинсез беренчедән. Бик җайлы, бик уңайлы, илгезгә хәтле китереп бирәләр. Яисә сез тегә тотып карап ала торган кеше икән, барыгыз фирманың кибетләренә. Кукмарада бар фирманың кибетләре, Казанда 4 кибет, Павлюхин урамы 114, Рихард Зорга 11Б адресы буенча урнашкан Горький парк сәүдә үзәгенең беренче катында, Мусин урамы 23Б аерым кибет һәм инде Ленинградский урамы 27 бу бәхетле кибетенең беренче катында урнашкан Кукмара фирма кибетләре. Иң яраткан кибетләре. Ничек истә тотасың син бөтен адресларны? Гомумән, мен Кукмара дигәч, һәр вакытта Булат Байрамов күз алдына килә. Син теге Кукмараның йөзе кашы. Ничек мен ул кибетләрне ачканда катнашкан кеше бит. Ничек адресларын унутайм. Шакрас, укабыз, пожалуйста, Булат, әйдә. Мин беләм ул кибеткә кергәч дөньямнан там мин анда. Кыздырыйк әле. Бөтен нәрсәне аласы килә башлый. Кукмара Бигрәк тә эсквәрәдәсендә. Табасында. Табасында. Скәвәрәдәсендә түгел, табасында. Мин авокадоны татарча әвәкәдә була. Скәвәрәдә таба була. Азнакай кызы. Мин бит Казанда үстеңме? әйтә, мин бит Казан кызы инде. Мин Казанда үстем. Һәм мин кияүгә чыкканчы гомумән дөрес телдә генә сөйләшә идем. Татар шәһәрләшкән инде, урыслашкан, шуңа күрә мин кияүгә чыккач, Илсур белән өйләнешкәч кенә мин янәдән татар телен өйләнә башладым. Чөнки Актанышта русча сөйләшкән кешеләрне кертмиләр. Аларында юк та. Анда 99% татар. Һәм 1% марый. Һәм 1% гөлнасы. Кыздырабыз. Yo, шундап сөйләшмидер моны. Юк, шунда бит. Бу сине ни булгандыр инде? Кылану булгандыр. Ул бит ничек күнегәсең? Әлбәттә мин Азнакайдан күченеп килгәч, мин 5нче класска күченеп килдем. 5нчегә. Амарча татарча сөйләштем бит. Амарча татарча сөйләштем. Әлбәттә минем татар теле, әдәбият, ансы минем бик яхшы иде. Мин татарча җырлап, Олимпиадаlarda катнашкансыңдыр әле монда син. О, безгә Азнакай кызы килде Олимпиадага катнашырга дип татар теле Олимпиадаlarda катнашмаган инде. Юк, анда гомумән безнең анда грамматикасы кирәк бит. Грамматика минем һәр вакытта страдала. Шака минем әйтәләр бит теге рус теленә һәм татар теленнән куялар 2 билге. 5. Ә минем булай иде 5 һәм 3. Содержание 5, а 3 грамматика 3. Әле нормально. Әйе. Ә менә мин хәзер татарча сөйләшәм һәм бәйрәмнәр, мәҗлесләр, чаралар алып барганда кеше шакката. Хәтта үзләре малайларын, кызларын өйләндергән әти-әниләр дә аптырап, теге шаккатып карап торалар. Ничек сез шулай Казаннан татарча яхшы беләсез дип. Бәйрәмнәр, юбилейлар, туйлар 8-9-7, 2-5, 16-15. Гөлнас. Булатка әләгәсез. Син май салдыңмы монда? Без моны кыздырабыз хәзер әз генә әйдә сыйык май өстик. Бу безнең салат булачак, эмас син шулай дидең? Салат булачак. Салат булсын. Мәшәкатьтәнмәле. Мин инде күңелем сизә, бу дөрес әйбер түгел. Салат булырга тиеш түгел. Белмим. Күзәлгә китерсезме, туры китергән булса? Юк, әнигә Цезарь салаты бар мәсәлән. Әйбит, Цезарь салаты шулай безнең тавык. Цезарьдан да авокадо юк, дип беләм. Кукуруз юк. Булсын әйдә, яра, син тәмле ашат дидең Булат. Тәмле ашат та әйдә. Миңа Мин бүген беләсеңме, мин махсус бүген спорт залдан килдем. Син хуҗамы монда, юкмы? Мин махсус анда ашамадым. Беләдерим, берәр нормальный ризык булачак. Менә. Шуңа соңга калдың син. Минем синнән соң спорт залга барасың бар. Менә, әйдә. Саласыңмы инде? Бу кызганмысың синең? Ничек тикшереп карыйлар, кызганмы, юкмы дигәнен? Берәрсе булса тикер. Инде булганса тикер. Ишеттегезме, Гөлназларга кунакка килүчеләр. Инде яра, анда суда бар. Юк, инде кызмаган иш бу синең. Кызма, ха кызы. Әле мин куйдым гына бит. Яра, әле монда башка эшләр күп. Без бер зур бүтүнесендә турап тормыйбыз. Син миңа берәр ни бирсәң, ана агач кашык. Кашыкмы, калакмы сездә? Кашык. Яра. Калак та бар инде. Җайлап. Менә миңа да эш табылды. Яра, әйдә, сөйләшеп алыйк. Хәлләр ничек? Әйдә, тозлы. Ял итеп кайттыгыз. Мисыр якларында. Андый ялдан соң тагын Арыдым инде. Тагын бер ял кирәк. Я, ничек анда хәзер менә? Юк, гомумән без чөнки ул бит гомумән ябылган иде. Ябылган иде.
Biz anda Bir şey onda bir Rusya'dan işmadılar turistler. Şımadılar. Anasın pandemiye gelip istedi. Şu, anara pandemi vaxtında nişiktir Uzan yıl inanda barıp da ilgirgensiniz. barıp kildik. Biz may vaxtında anda elə kayırğa xatligine aşık idi. Hazır indi kurortный городlar barısında aşık. Hele sen eyttin hazır bulat, tapşırı yazdırılğança kadar kimdir andan nindidir publikta nersedir söylegen, imiş. İndi imiş miymişler? Ey. Bu hakkında aytdı. Siz onda bir tatarşa bir video koygansınız. Bir publikta bu yazanlar aslında komentari. Biz konsertga alarga bergen akşalarga şulay yalıktalar dep. Mine bizim akşalarga neçik yalıktalar dep. Bile bizim akşalarga dep. Gördün mü? Tek kişi akşasına bargansın onda. Yatsız. Min hükümet akşasına barığa tiyiş idim mi? Yani koyan bilesiz. Mimit hükümet işinde de işleyeyim. Şuna göre benim atpustkloylar kildi. 19.900. Normal ne olasın? Şuna min atpustkloy mu? İki atnalık atpuskuna kildi. Normal işteyse de. 19 normal Ну, değil. а hazır bikindi min уже 2 ay zarfata almayayım diyen anlata. Ну, bir ay. Çıktır şuraya bulayım diyorsun. Eğer biz yine şu smetanın istigali bulatışında. Yo misin koyaşlarını bilemeydik. Kalıp bilemezsin koyaşlarını. Eytem elbette. Hem andağı işlegen benim hizmetteşlerim de gururlana. Anda işlegenimle. Bilip. Bilip. Hatta Kim bu şey sonunda? Şundan min sıralan yok. Biz şeyini bilir misin onda? Şurada kurdum. Söyle başla. Koyaşlarını. Татарстанның халыклар дуслыгы йортында. Инде менә ачылганнан бирле, яңа бина ачылганнан бирле, яңа хуҗа килгәннән бирле мин инде шунда хезмәт куям, чаралар уздыру бүлеге мөдире булып. Müdür. Akşa kubalıdır indi. Әле мөдирләргә 10 елдан соң менә бу елныгына зарплатаны 10.000 тәңкәгә арттырганнар дип сөйлиләр, әле алган юк. Bunun tuzunu şekilde ezgine kengeyt, пожалуйста. Ekrinlep. Bu informasyon yeterli yarıydı değil mi? Nindi? Onun Artkan alır. artkan biz bir tane onu almagan. Sülüler dürüst miken yok miken. Tuzun işik miken, işik kop karağa indi. Saldım mı dedi? Eyde tamam sal biraz. Biraz tuzlarak bulsa da temdirek bu. Salatka salmazsın mı? Yeme tuzunu. Buldu. Art. Mene her bir kişide türlü tuz. Bizde ol başka tuz. Mene uzun bey apkilirgeydi. Rapidix. Ya yarar. Eyde tağın buruş üstüge lezrek. Eminemde nindidir pripravılar birdiler miğa. Menemde koralın indi pripravı. Belki mul salat. Bu tavuk işim bulamaz. Tavuklu nesedir işletir. Точно kızdırası bulgandı. Kızdırası bulamaz. Yara eyde üstüge. Eyde. Ay naşar bulmasa. Alayda. Bu tuzludur indi bu pripravası. Eyde. Так, не жыл вақытта не сәшейм екен? Бізге там кукуруза, қыздырасы бар. Но бұл бит приправа ғына. Былғат. Біткен баш. Біз мұнда бір таба шығарамыз да табака әзірлеп қойырбыз. Но табака бит ол косточка білән бұларға тиіш. Әмінда сенің грудка ғына. Меңа башқа түрлі талық бермәділер. Яра. Биттәміз салдылар әлі. Aha. Ya. Так, devam etəbiz. Yol ne çektin Gümen? Eybət indi. Yol itu əlbəttə işləv түгел. Biz яңа ел вакытларында күп эшләdik. Аллага шөкер. Шуңа күрә инде балалар да әниләр бездә иде. Теге балалар белән әле нәрсә ял итеп тә булмады. Шуңа күрә балалар эшендә булсын дип һәм ничектер иммунитетны да ныгытырга дип без инде һәрвакытта балалар белән йөрибез. Чөнки ул инде кызыл диңгез, о яхшы диңгез, но без диңгездә кыйнмадык. Salqın buldu. Dengizli mi havası mı? Dengizin жылы kebek indi. Kebek. Смотря нинди состояниеда кіріп кетесің ол деңгізге. Анда енді әлбәттә жылыта тұрған бассейнлар рәхәтләнеп балалар шунда қиынды, ләкин шыққаш деген Сема пайым, бассейн өзімізде де бар бет, білеміндағына икеу. Olay жарақ жер ise bir atla pişirmedin ince rəxət. Mənə şunsı rəxət buldu. Bir atla pişirmədim. Türlü riziklardan tış all inclusive. Şuna görə all inclusive əzginə oturdu. Көрінеді. Əzginə oturdu. İzile. Әлі бітіп жетмәген. Şunu aytəsim kilgəni Bulat. Mənə şunday хейтер yazıcılar içində mənə biz şu turmuşunu quvabız, işləyibіз. Акча дип шабабыз, нәрсәдер безгә һаман да җитми, мөлкәт җыябыз.
Үз үшін, балалар үшін, шундай әйтек путешествияларга, сәяхәтләргә вакытыбызны ничектер жәлибез, гомумән акчабызны жәлибез. Һәм ничектер Илсурда ул яктан бик җиңел, ул подъемга әйдә барабыз. Әйдә барабыз. Акчасын заначкаларын чыгар да, эй, хатын булгач, миннән дә 5000 дип эстәп куйды. Илсурның заначкасы юк, аның зарплатасы бар шулай. Ул шулай хезмәт хакы ала, шулай. Ул да кайда эшли? Ул да дәүләт эшендә эшли, әлбәттә. Созвездие, йолдызлык резиденциясында ул да хезмәт куя. Индер бүлек мөдире инде шулай. Ул мөдир түгел, ул әйтик режиссер, звук режиссер, тавыш режиссеры. Шулай кирәкле кеше. Хәле. Да бер эш yapmasam мин хәдә. Мин дә килеп эшләп китерим шулай. Булат та шыпырт кына безгә килгән иде, безгә бер. Эшкә алмадылар. Гөлназ эшкә алмады. Әйе. Миннән генә тормый инде ул. Киттек. Нәрсә? Булгандыр инде бу. Син башканы эшлә, моны мин үземдә эшләп булган тора. Мин консистенциясын карыйм икән. Ул кырып та китмәсен, әйбит. Ярар, сервис бар бит әле сездән тамам. Шушы ук табада мин сиңа тәкъдим итәм кукурузаны кыздырып алырга. Ярар, кызганчы, безнең сәбәттән эш биттеме? Юк, турыйбыз. Турамыйбызмы? Турыйбыз, кыяр турыйбыз, авокадо турыйбыз, әйдә. Тукта. Авокадо Әйдә, токтаны алыштырасың. Син аларны, яшелчәләрне тавык тураган тактада түгел, башкасында. Идея булса шунда. Юк, идея бит монда. Идеягесе идея. Бирәк кичкенә генә пычак юкмы соң бигрәк кот. Бар кичерәге бар аны. Әйе. Менә шул инде ул. Шул кичерәк бит. Әле нәрсә? Ашама саузын белән алып килергә иде. Бездә шулай. Авокадо дигәннән әле мин шулай итеп бер ел элек, юк, ел ярым узгандыр инде бер авокадо җимешен утырткан идем, сөяген. Авокадосын. Ну. Һәм шундый матур итеп үсеп килә. Җимешләре әле юк, кызганычка каршы. Сиңа тамырлар җибәргән иде. Тамырлар җибәргән, әйе, шушы төшен утыртып куйдым. Сиңа инде бер видео төшергән бик кызыклы гына. Бу минем. Чөнки беләсеңме, бер кыз, бер кичкенә, ну, әйтик, яшь кенә бер кыз. Нәрсә булды синең? Нидер гаиләдә конфликт булды синең. Илсурган индидер, ну, коммент, смс, сообщение язган булган да инде. Ниндирәк Һәм мин моны ничектер, гомумән минем теге телефоннарда казыну нитү дигән әйберем юк, ничектер менә шулай итеп. Юк инде. Һәм шунда инде. Илсурга яратам дип язган инде, караш. Ничектер язган. Дигән ярар. Дер анда беләсеңме, ул аңа карата түгел, ничектер мине кимсетеп, ничектер нәрсәдер шулайрак булганмысың инде. Һәм шуңа аңа карата караган микән ул инде аны күргән микән, юк микән ансын инде мин хәтерләмим. Һәм шуны әйтәсем килә, шушы авокадо төшен алып китим әле мин үзем белән. Истәлеккә һәм берәр нинди тамыр чыгарса. Сиңа Булат дип исем кушырсың инде. Мин Малай булса Булат дип исем кушыям. Перепел кукин ашаны. Мин аны утыртып тамыр җибәрсә, гөл үсә башласа, монда матур итеп сезгә бүләккә алып киләм. Ярап килерсең. ТМТV. Исеме ТМТV булар. Шулай булыр. Ярар. Ой, мин яратам шундый авокадо, шундый чистый. Ой, кем яратмыйсың ул авокадоны? Белый шундый. Я, шулай итеп теманы телефонын күрмичә калдым дигән инде. Кирдең дә, карадың да, язган да, сиңа да язган, син шунда. Миңа язмаган ул, Илсурга язган. Әйе. Дидер шундыйра иштәлекле. Разборка ясадыңмы? Но ул бит анда мине кимсетеп язган ничектер. Но Илсур беләсезме, ул шундый, ул бүтән кешегә дә мин аңа начар итеп язган булсам, булай булган. Ну, ул да аңлады инде үзенең гаибен, ярар. Булай да. Беләтте инде барысына да. Күрәсеңме, мин хәзер ул истә дә түгел. Нәрсә язган, ничек Юк, язган? мин шул авокадо күргәч кенә искә төште ул мине. Миндә истә түгел юк. Бүтән кешене исендә калган инде. Әйдә зур савыт алыйк әле, без моны салыйк монда. Ага. Кыскасы хәзер барысы да яхшы. Яхшы инде. Ул кая барасың инде? Балалар общий, кредит ипотека общий. Ул миңа калса, ул шулык мужик инде, ул шулык хатын кызы инде. Аны алмаштыруда какой толксын, аламын мин. Шулай гызмы? Елисез анда, әйе. Юк инде, Илсурга Руша гаиләне бер нәрсәдә гаиләне берләш шулай ничектер менә русчасы бар инде аның, әйме? Берләштерә алмый. 20 ел калган ипотекага караганда дип менә 20 ел алган ипотека теге гаиләне иң нык берләштерүче әйбер дип. Юк инде, әлбәттә без Илсур белән бер-беребезгә хөрмәтебез зур. Кайбер вакытта Илсур сорый инде, син яратасыңмы мине? Мин көнләшмисең дә дип әйме? Ничек көнләшмим? Нәрсәсең син? Насың менә авокадо, минем авокадо дип әйтем түгелме соң? Әйе.
Bu benim tavuk. Hem bu tavukta mingine koca. Böyle. Ha, bu da benim oşak karısı geliyor bunu. Pişkemik ama. Haydi. Bismillah. Bana biraz mesela bir alışın. Sen işkeme belki bak başka yaramın. İyi olsa başka şarap kullanırım. Bu julgan mısın? Sürtürgen misin? Ben aşağı proses vaktinde aşağı kalkar galiba. Kapkara indi. Bizim tavuğumuz bunda kurumuy musun? Alıp koyun da uttan. Tuzu var mı? Buruşu var mı? Bunun tuzu bitmek bulgan. Yaranlar istemez biz. Salat kalkışkança boy aşın öyle. Ya icad Mihal. Jırlar, duetlar. Allah'a şükür mene təmkitlep yazgan tamaşaçılarımızga da aytası kile bizning akşabızgalar yol itireye gitken deyip. Gümümen yok, bizning biteli konsertlarımızda yok. Əli siz bizning konsertlarımızga akşa tölep kirgeniz var mı soň degan soraw tuwa. Elbette yok. Biz indi ijadımız 7 yıl arttan 7 yıl artık Gelip edelim sonra. Yok, 7 yıldan yok. artık icad etemiz. ijad etebez. Biz hazır kukuruzunu kızdırabız. Koydap Hadi, kızdırabız. bunu koyarız, bu Menä munda şartı. salıp turpaka. Öyle bulgan. Bittemeli bulgan. Hem Hatta ağızda pişip aldı birazdan. Sabırsızlanıp aşağı kaç. Ne temeli? Soğan mı? Bizge kirdi. Ayda qabız. Akmay. Adam da. Aha. İjadımız 7 yıldan artık buna icad etemiz dedin. Ayı. Şükür Allah'a şükür. Əlige biz yanlarına tanılıp kelebez degen uyga kildik biz. Çünkü mene bu yıl Allah'a şükür Tatar Jırı festivalinde da katnaştık. Altın Bars premiyasına iya bulduk. Hem tamaşaçılarda da hem bizde de emine bular layık tugil degen soraw tummadı kebek. Oңай gına komentariylar kildi, oңай fikirler kildi. Biz 7 yıl jırlap da layık bulmaskaydı tağın senin nerse? Papayım. Ну, biz bitini bilemiz, koy bir Papayım artistlarımız bugün çıktılar, irtenge onlar Tatarstan'ın atqazan artistları buldular. Mene şoňa men şok atam, ele nişiktir uyalmışa. Ya indi. Medaller tağıp. Alsınlar indi. Eyde. Çıkışmasın şu an. Moy bir. Men maşallah rezin karışım bulat uzun. Ya koşup berem. Liban sen de koş. Bu kukuruzdan koraşıp Biz onu yaşa ittiremiz. Ayşe getirip ittiresin. Demiş mi katlı? Kıvrak gerek mi? Ciddi. Yok bulat men. Yok ben de o zaman ikisem. Yani niye ikisem? Neden anlama. Ben uylagan imzanı algan kesirsin de yok yagan eğlendir. Mene bulay ittirip. Kavlay bulmay bitinde anla. Kruгляшочками yok yağın kızdırabız. Şolay mı? Bir, yara. Bir, özem. Hadi. Ben bir spor salona gireyim. Ben güçlü. Haydi. Urunlarda olmaşabız mı? Kızdıra primär. Oy! Kupma kirek. Koy gidip bara. Bütünüsünde al bir temli bir ol. Bulay gına aşargadı. Şu bigrekteki it şapkan kibir. Ну, они şey segende. Ya kulnar segende o. Şuna da yaramağaç. Ha, onu sındırıp bulayken. Yara gidip karayız. Buldu? Ya şimdi şuraya kızdırasın bunu. Nişik. Emin uylayalım ne? Mene bulay eğlendirip kızdırasın. Yok, mene baytırıp kızdırabız. Yara ida kılanma indi bugün Yara da. kılanıp karayım diye. Belki hiç gerekse kadar tavsiye. Çünkü Yok mu? kesip bulmaz naverno. Bulmazdır mümkün. Mügayin. Ha bu ayı vatıla aynen çıktı. Başka şarap. Bizning ide gümüm yaşasında ekskluzivni nididir şunday rizıklarını. Haydi bak. Ayı rizıklarını. Bizning İlsur maytara İlsur pişire. Salatlarını tugul emne şunday grillda kızdırılgan. Sal bitmesin hadi. Sal bitmesin. Moy şeşeri bu okmay mı da? Grillda kızdırılgan. Kısqası cemaat biz ne sepiştirgende o'zi biz de bilmeymiz. Dersine bilmez bilmeyin. Bileydi olanı. Min öyle şamada bitirmeyim. Salat. İndir salat yasayız. Tavuqni tuşun kızdırıp aldık. Smitan bilen. Yok kirisin şenişik bulasın turmuşta. Sen başta uylaysın näse pişirgenini, anara barasın kibetker ingrediyentlar alırga. Amanda kirisin şe buldu. Näse birdiler şundan pişiresin. Yarar. Bu bik temeli bir joyla salat kelip çıkacak. Bizim näse eşisi kaldı. Kukuruzni kızdırabız da biz onu alıp bunda salabızdır bitmedi. Bitinki iş tamamlayırızdır. Şolay. Eğlendirik elip. Ha eğlendiririz. Ayı. Bir ikisini salab. Pomidorni o'rtaga salabız. Bu ukraшение gibi Lime spesiyal bize. Mene bitti bizning salatimiz. Все, şunu bilen şol. Şunun bilen şol. Şunun bilen cemaat temli kirashda temli reklama.
TMTV telekanalında təmli kürəş tapşırığı devam etə. Bizdə qonaqda Gülnaz Şərifcanova. Həm anın salatı əzər. Mən onu yaşırıb qoydum məxsus göstərməsi üçün mənə. Mənə həzir rubrikadan sonra mənə göstərəcək məsələn. Rubrika bugün bulayaraq jırla əli deyib atalar. Yarı. Rubrika original. Süyle eli deyib atalmayın. Yara silərsən top klipdə. Onda jırlarga kerak. Pişirdim bitmedi hazır. Mən sənə hazır səhnə boyunca kollegalarından isimlərin, familiyalarını aytım da sən onların repertuarından bir jırını jırlarga tiyiş olacaqsan. Yarı. Bu mənə indi jırların biləsən. Bu mən əgər sürəmələm elə kimlərinin jırların yaratıp tutmuyorsun. Mən etməyim sən yaratqan jırışın var mı deyib indi. Çünki mən özüm də mən yaratqan jırışı deyib tınlamayım. Mən tınlayım konkret jırlarını özüm. Mən özüm məsələn şulay. Mən kübərək kiyyə ixtibar etəm birinci. Sən nəsə ixtibar etəsən? Sözlərgə mi, tekstqa mı, kiyyə mi? Həm qədətdə şul jırını tınlaganda anın bari bir qoşumtasıqdan istə qala. Qədətdə. Şulay. Bulay mənə biz hər vaxt tınlab barabız Tatar radiosun, Tatar radio stansiyaların həm nindi jır bara, şuların hər vaxt da istə qala. Şöyle məsələn o vaxtda səni kiyləb jirgən birər kolleganın nindi jırı istə qaldı? Kulağını bilime koy. Ул хәтта радиоларда гына түгел, мин Илмирга үзем дә килеп әйттем, Маратка да килеп әйттем. Әйтәм, шәп җыр булган һәм отышлы булган. Бик истә кала торган. Истә кала торган. Ну, чөнки ул хәзер Instagramга кирсәң дә, iTunes музыкаларга, көйләргә кирсәң дә, iPhone-да ул чыга. Хит булып чыга топта. От. Булды bir списокта беренче кеше булды. Ярый. Икенчесе Elvin Grey. Уфтанма. Gideli bu salavat bey. Ömürler yaz gibi gütedip şal şeşir. Başka icra isteyek kimi mi? Roza, roza, roza gülüm. İle roza mı? Şul. Hemen çatırı. Şek. Aynanana, şek. Aynanana, şek. Aynanana. Yarı iyiydi, jırladım. Buldum. Leysen Rimayeva. Bir jırla isteyeceğim. Yok, yaşlığım şişmelerin var bizde biliriz. Evet, emine bilesin, meni de jırını aşıy. Anın klibi de var ali Kaşkı Orman'da, yürgen. Bir notası ona bir. Kil yanıma, kil yanıma. Kalı biz gel birge, kalı tayra, kil. Üzümde yaradan hoşlarım. Şunu diyeyim hatırladım. Bizim aileden respeksiyama. Rahmet. Üzümde yaradan hoşlarına. Hem öyle Tansulu bilen duetu da bik motor. Jirede yaşa rahat. Eğer duysan bu dünyada tararam. Rahmat gittik Algatıma. Aydar Halimov. Ne diyeceğim? Aydar Halimov diye en birinci jır hindi jır kiliye başlan. Kızıl Rozlardan qala. Kızıl Rozlardan qala. Onun hele bik motorguna etik ekrin bir jırı var. Qar bilen beyli, qışqı. Sen isket çıra almışsın bitmir hazırına. 100% isket çıra almışsın. İsket çıra almayın. Hatta o bizim meclislerde her vakitte yangırı. Men seni ömrüm boyuna. Anlardan taşalı o yana jırı. Nişiksin indi? Yok. Bizden banketlerde yangıramayın. Yarın eğittim kibik. Yok mu? Yok, jırla. Kızıl Rozalar. Kızıl Rozalar. Eyde şimdi cover jırdı gali. Kızıl Rozalar. Kızıl Rozalar. Kızıl Rozalar. Siyu bilgesi. Şolay dostum. Ne? Şolay ekrin yangırasa şolay motor bular. Motor bular, iyi. Venera Ghaniyeva, Venera Ahatovna Ghaniyeva. Mini jırlayım. Venera bilen dueti. Akkayın. Sandık açtay. Dayray. Konup sayırı. Dayray. Dansayın. Dansayın. Amin öyle Ghaniyem de gani. Bir gale butik kozan oranları. Alay eğitsen. Yarı alaysa retro jırlardaga bütün retro jırlardaga. Onu jırlarsın da. Venera Ghaniyeva. Venera Ghaniyeva kelip belirgerge bula. Tak. Gittik Algatıma alaysa. Xabriyev. Buldu soğuk. Yara gittik Algatıma. Elfina Asramova. Uram. Sen şey Uram çıkkanda. O 2004 yılıydı.
16 yaş. Yatmaqqa Buла алмайм, ол менің үшін туған. Uğurlama сенен, аны менен. Қалдыршы Түнге урам, Қалдыршы түнге урам. Маташтырдық. Так. Лобода. Твои глаза такие чистые. Назад нельзя. Назад нельзя? Әлі анықтаған бір жері Назад бар. нельзя? Анықтаған бір жері бар, пуля дура деп атала. Ана мен көпе үйрендім, ол скороговоркасын. Анда bir kodlalı indi o. Ну, сөйлеп көрсет. Вообще yok, öğrenmedim, almadım. Anda şu şığırdı. А вот твои глаза есте қалды. Ну, твои глаза енді бітім шей есте қалды. Әйе. Мен аны башқа жер білім кебек. Твои глаза. Ага, ярар, глаза твои. Бедросович Киркоров. Филипп. Посмотри, какое лето. Посмотри, какие мы. Та-ра-та-та-та-ра-та-та-та-та-ра-та-там. Останемся одни. Неше бұл жерін еске түсірдің сен? Нешіктір? Мен ойлаған едім, я и не знал, что любовь может быть жестокой. Кімнің нендей халаты енді қазір? Менің міне жай, сенің не знал. Киркоровтың, Киркоров деп жайлы, зайка моя, еске түсірген екен. Жарайра, мұсыда бек позитивный жер, ұнтыққамын әлі мен ол жер бар екен. Хәм енді... Но Ибица бар әлі тағын Басков білен жырлай тұрған. Ибица... Айы. Тара, на части... Ибица сердце... Майо чаще... Пересталы... Бұялардың жырларға келді отырша. Хәм сыңғысы. Гүлна Шәріпжанова. Болып, шыларға керек. Аның бір әжер, нендей жырын білесің Гүлна Шәріпжанова? Гүлна Шәріпжанова айрым жырламай. Ну, дуэттан бір қошымта. Дуэттан ярый. Дуэт қызда. Мен бит сезіне шундай күттем, күтә ара біттем, һәр төн сайын бір абынан, сені сұрап йоқлап киттем. Мен бит сені шундай күттем, мен ялғыштым, қат кидем. Сен шыққанша юлларыма, ятларны сен дие идем. Сен табаға, мен битсіне шондай күттім, мен әләгірсің деп. Ол жырны көңілмен бүтін кішіге де шолай тұрып жырлап болады, бүтін әйбірге де. Мен битсіне шондай күттім салат, мәселен. Мен битсіне шондай күттім тамашашылар. Мен битсіне шондай күттім болады, қашан келерсің екен деп, шын сен ұзаққа қалдың бүгін. Целых 15 минут күттім. Жоқ, мен уақытында келдім, мен шәкер ақшылар шыл уақытта. Мен ертерек келген алайсың. Ертерек келіп шыққан. Ярар. Сен әзір болсың енді ол ризықны көреге қазір? Айда башта менекен көрсәтейік. Сенің салатыңны көрсәтейік. Жемағат, бұлғатқа шыл мені шындай бір келіп шықты. Көресің? Ләкин. Бұл закадрым қалатырған. Бұл мұнсыз закадрым. Мен шынап та бик ғажапқа қалдым. Нөсе кетіріп шығара қаразы. Көрініп тұра сенің центрда яшағаны, Шымкент центрда бик қимметті ресторандар барында жамағат. Хамаларда мән қылай түріп күн әйінде бизеп қойалар. Шынапта мына бизеу үшін бұл респект. Әлі міне үстіне бір сыр да болса. Татыматы болған. Но бұл беден... Қата білесің мүшәрі мына? Бірі, түге бірін. Қайсысын? Бұрыш мы? Бұрыш. Давай. Бірін, үттірі мына. Үстеге де қиылайын. Мына шыны моторрақ қыларына шайттырып қойса деп ойлаймын. Міне құланырға ярытамын мен шайттырып. Кіші ішлеген ішіне өзіне тәміріне бұлырға тегіш түгіл, тағын да тегі көзге де мотор бұлырға тегіш, ашаған ризық. Дей, менім ерім Илсор Шәріпжанов. Өзі пішірген ризықна. Шуңа көрі ол бұтқалар ашамай, ашашамай. Әйде көрсет. Но яры, мен әзір, біз дұрыс әйбір пішірмәдік. Сен бит әміні қауып қарамадың? Гүлназ. Та-да-да-да. Тарадатам. Қара енді. Бұ ненде бұламыт? Нәрсесің бұ? Нәрсесің бұ? Бұ нәрсесің бұ? Тауық что ли бұ? Тауық түгел бұ түге, әшметен ортасында. Балам бұд. Қара, бұ білесің мұ, шындай салат екен бойы ма?
Yok. Mana imij bulgatara kerak, yo'q, smetana bilan bulgatara kerak. Mana bunda ko'rasizmi? Ayrim tovuqni qizdirganlar biz qizdirdik. Bularni yara, bunisi bor, bizniki bunday. Pomidor to'raganlar, Hatta lime bilan da. Lime da qo'yganlar. Гадала. Но миңа калса, минеке моторрак. Юк, бу шулук әйбер бит инде, шулук әйбер. Практически. Просто безнең диетический бу. Сметана әзгенә. Акыра ничек күп сметана салганнар монда. Кем аша инде моны? 21 гасырда. Gülnaz, benim uylamamşa. Yok mana vallahi seniki motorroq apetitliroq ko'rinadi. Менә. Так, benim o'zimda shana ish bor. Минем үземә дә бармы шешенечке? Izlab top. Инде топларыз килә. Yo'q, shunday motor bizagansiz, shinab da. Чынлап та, иә. Agar da men restoranda so'zlar qo'shsalar, men uchun so'ylar endi. Ne, benim bilan menga so'ylar deb. Pomidordan boshqa qiladi. Үзе тәмле авокадо. Ә менә моны беләсеңме ничек ашарга кирәк? Менә шаласың дәйме? Башта суырасың, вот так. Исключительно мала. Күрәсең? Кәмеле бит бу. Ак майда кыздырылган. Шишә булган бу. Ашашап. Тапшырын туктатып торыгыз әле, мен ашап алыйм әле. Кара, тәмле килеп чыккан шынап та. Туктап булмый. Я обожаю вот такую кукурузу. Без аны Безнең съемка бара. Так. Гөлназ җитәрен ашарга, бирдек әйтергә кирәк. Коркунча. Ашадыңмы, булдымы? Гөлназ. Менә бирерим үзеңә бу табаны. Нәрсәгә? Юк, әйтәле менә шунда. Сизендеңме бүген? Әлбәттә. Да мин дә шуй дип уйлыйм. 100%. 100%. Синеке моторрак та килеп чыккан әле. Тәмле менә кыздырып алгач. О, шуңа күрә. Без әле менә булай эшләмәдек. Әйе, шул әле штрих калган икән менә шу. Насибәс. Асы хәзер камераны сүндергәч, яме? Бүгенге тапшырыбызның җиңүчесе Гөлназ Шәрипҗанова. Ай, зур рәхмәт. Зур рәхмәт шуннан да ничек? Тапшырыбызның генераль спонсоры Кукмара металл савыт саба заводыннан. Әйе. Кукмара савыт саба заводы булмаса, тапшырып булмас иде. Әйе, монысы дөрес. Кукмара сода маркасын күрәсезме, шундый ни бар. Тамгасы һәрбер тавада, һәрбер кастрюльдә. Җәмәгать. Бу мраморный дигән бик озак хезмәт итә. Жуырга бик җайлы, бик җиңел. Май күп кирәк түгел, мин күрдем. Үзең теләгән, Илсур теләгән ризыкларны, улың кызың теләгән ризыкларны кыздырып, пешереп, үзегезне, гаиләгезне сыйлап, озак сезгә хезмәт итсен, яме? Алла бирсә эшләр булсын. Хезмәт итсен сезгә. Дуслар, әгәр сез шундый табалар, кастрюльләр, казаннар, яисә башка савыт сабаларны аласыгыз килсә, интернет кибеттән алыгыз, Кукмараның официаль интернет кибетеннән, яисә аласыз үзләренең рәсми кибетләреннән, бар инде фирменный кибетләре Кукмарада һәм Казанда 4 кибет, кабатлап сезгә төшерәм. Павликшин урамы 114, Рихард Зорга 11Б, бу Горький парк, яме шуның беренче катында, Мусин урамы 23Б һәм Ленинградская 27 урамы, буйлы Созгород, авиатөзелеш, ягында яшәүчеләр бәхетле кибетенең беренче катында. Керәсез дә, җыеп чыгасыз, аласыз. Менә шундый аларның әле, кстати, менә нәсим булмаганда беләсезме яңалыклары. Аларның яңа София дигән линиялары чыкты. Әйе, нәрсә? Линиясе. София нержавейка. Менә анда бар шундый табалар, кастрюльләр. Электр плитәсендә дә, индукциягә дә һәм газга да туры килә. Менә бит. Бик җайлы һәм бик ялтырап торган шундый шәп. Безнең үзебездә табалар гына түгел, ә башка савыт сабаларда нәкъ менә Кукмара. Сезгә иң якыны Павликшин урамы 114. Җыяу да бар бит алар. Шунда да булганы, анда да булганы без. Гөлназ, күптем яме? Зур рәхмәт. Все, менә чынлап та менә бүген чынлап сиңа бирем бүген бик авыр булды. Ничектер горурлана беләсеңме Булат? Мин уйлаган идем, бүген бөтенләй башка әйбер булыр дип. Мин гаҗәпләндем үземдә салат булгач менә, чынлап әйтәм. Мин гаҗәпкә калдым. Исеңдә тот, Булат, авокадоны берничек тә башка кулланып булмый. Ул салатка гына бар. Авокадо сиңа ярдәм итте. Әйе, бул ничек. И һәм кукуруза инде тагын нишләтеп була кукурузаны. Булды. Ярар, теләкләрең булса, әйдә. Берничә минут синеке. Теләкләрнең теләйм изгесен. Барсында, барыгызда сау сәламәт булып, шуннан да менә шушы күңелле бәйрәмнәрдә, күңелле очрашулар булып торсын һәр вакытта. Амин. Шуны гына теләп каласыбыз килә барыгызга. Шуның белән тәмле көрәшебез ахырына якынлаша, дуслар. Ашларыгыз тәмле булсын. Тәмле көрәшне һәр атна сайын ТМТV телеканалында күзәтеп барык. Сау булыгыз. Пока-пока. Әйдә ашыйк хәләт тизрәк. Әйдә.